Ришат, менә бүгенге кунагыбыз турында син нәрсә әйтә аласың? Білесіңме, Алиса, бүгінгі қонақ ол үтә талантлы, мақсатчан, өзіне ышанған кіші. Қысқаша айтып әйткәндә, гомумән менә иратларга хас барлык сыйфатларын туплаган әлеге артист. Ә сиңа степ мин әле аны моңлы, үтә дә сәләтле һәм Ходай аңа талантын өйеп биргән дип тә өстәр идем. Алиса, күрәсеңме, менә күпме кешеләр шуның кадәр фикерләр миңа калса, әлеге кунагыбызны карап, тамашачылар да үз фикерләрен тупларлар бүген. Нәкъ шулай, тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Кунак бит шоу. Һәм бүгенге тапшыруыбызның кунагы Руслан Кирамуддинов. Башлыйбыз. Киттек. Min seni unutmam bir koyşan Hakımı yoğun turgan söyüne Sin birgen bəxtlimiz gelene Min saklap yürütürmün gelirdi Barı sildip kire yaşibin Barı sildip kire vatadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Barı silip kire yaşibe Barı silip kire vatadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Ümit uşağı bu şirden Dirilde yaşadı kişini Şol ümit uşağı sünmişe Onu da almamın mirsine Var sildip kire yaşibe Var sildip kire vatadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Min seni unutmam bir koyşan Hakımı yoğurturga ütkenini İrenler irene yetişip Seni mine mirsine ütkenine Barı silip kire yaşibe Barı silip kire vatadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Barı silip kire yaşibe Barı silip kire vatadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Anlayman bilemen barısın Qaytarıp bulmasın yamadan Qaytarıp bulmasın yamadan Tağın bir qat salam dostlar. Bugün bizde qonaqta көптен күтілген qonaq, үз тамашачысы Татар эстрадасында үз урыны булган, алыштыргысыз моң иясе Руслан Кирамуддинов. Руслан, сәлем. Исәнмесез? Ничек хәлләр? Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Кәйфләр? Кәйфләр дә бик яхшы. Ерак араларына якын итеп батыр итеп килеп җиттек. Аллага шөкер. Әйдә бер биш. Казан чаллы аралары ни хәл анда? Казан чаллы арасы хәзер рәхәт.
Yollar irken. Кудыртып кына. Кудыртып кына, ну, бик кудырып бар булмый, камералар да бар. Ничә сәгатьтә килеп җиттең әлеге тапшыруга? 3 сәгатьләп булгандыр. Ну, булай төрлечә була, теге настроение карап. Ну, бүген теге әзрәк ашыкмыйча гына фикерләребезне туплап, модератор килеп җиттек. Дәгыларның топ кына Ай, әйбәт. ай, ай. Яхшы, инде ерак юллардан безнең янга килгәчтен без сиңа чәй һәм кахва тәкъдим итми булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә менә сиңа чәй һәм кахва кайсын сайлап аласың? Иҗаттан тыш керемле бизнесме, яисә якты, купшы шундый бай иҗат дөньясымы? Иҗаттан тыш Керемле бизнес. Чәй. Ә ни өчен шулай? Ну, чәй дигәчтен теге татарның битендә, татар битен чәй ярата. Шуның өчен мин тоже чәй. Син үзең дә чәй күбрәк яратасың. Ә бизнеска килгәндә? Керемле Акча бизнес. ярата. Ну, керемле булса бик әйбәт инде ул теге. Кымачауламы, әйме? Кымачауламы, әйе. Ә менә Руслан күптән түгел, моннан берничә ел элек Руслан сәхнәдән китте, бизнеска кереп китте дигәннәр иде. Без ул вакытта инде синең өчен бик борчылдык, чөнки ничек инде шундый үтә дә талантлы җырчы сәхнәдән китә дип, чөнки тавышыңны күпләр яраталар, күпләр үз итәләр. Менә тамашачы, тыңлаучың сине сәхнәгә чакырдымы? Син күпме вакыт сәхнәдән югалып тордың? Дөресен әйткәндә, әзрәк теге шушы иҗатка карата әзрәк фикерләрем үзгәргән инде, теге ничектер перезагрузка кирәк булды микән бу күңелемә, теге яңадан илһам алып кирдән сәхнәгә кайту. Дөресен әйткәндә, шу пандемиялар башлангач, урман бизнесы белән шөгыльләнә башладым бит инде. Бәләк чакта дөресен әйткәндә минем бик шундый хыялым бар иде, минем бит теге Ярчалы шәһәрендә туып үссәм дә, балачак гел авылда үтте. Авылда үткәч инде безнең инде әни ягында күбрәк үстем, Лениногорский районының Яңа Иштирәк авылы. Ике яктан инде әти ягында да, әти инде минем Менделеевский район Сарсаз дигән авылдан. Шушы җәй көннәре авылда үтә иде, 3 айга теге каникулга илтәләр бит инде. Минем әнинең абыйлары бөтенесе колхозда эшли иде, ул вакытта колхоз бар иде бит инде, техникада, КАМАЗында, тракторында, любой техникага инде. Шулай иттереп, авылда торган вакытта абыйлар инде эшкә китәләр иде, мин инде аларга бит инде, мен бит инде Кызыгып карап, шушы техникага утырып йөрү вакытлар бар иде. Сенаж базына менеп, шушы КАМАЗларга утырып, рәхәтләнеп, ул вакытта инде мәрхүм безнең Фәрит абыйыбызның тормыш иптәше колхоз столовыйында эшли иде. Тәмин иттереп ашаталар иде ул вакытта. Теге военный термослар, анда көмеш савытларда шулай иттереп, аннан да тәмнерәк әле ашаганым юк иде. Самый тәмле кырда иде инде. Һәм инде бәрәкчеттә хыялланам, мәйтәм, мәктәпләрне укып бетергәч, әбигә әйтәм инде, мәйтәм, әби, мәйтәм, кайтырмын, мәктәпне укып бетергәч, мәйтәм, шушы колхозга эшкә керермен, берәр КАМАЗына утырырмын, мал асрарбыз, мәйтәм, ну, печәнен алып кайтарбыз, печәнен чабарбыз, мәйтәм, шундый планнар инде, шулай диге, хыял бит инде, балачак хыял. Реаль планнар. Ду инде бүгенге көндә инде безнең әбибез мәрхүм, колхозның духыда калмады инде. Ну, хыяллар чынга ашты. Менә шушы пандемиялар килеп җиткәч инде урман бизнесына кереп китәргә туры килде. Һәм техникалар алып, шул КАМАЗ, шул тракторлар, шул инде газельләр әкрен-әкрен генә пандемия башлангач шушы өлкәдә эшли башладым мин. Син бу бизнесның җитәкчесе дә һәм төп эшчесе дә үзең булдың. Үзем булдым. Без ике малай, бөтенләй берне үзебез эшлидек. В основном инде егетләр безнең төйде, утынны, агачны кисәләр иде, утынга турыйлар иде, һәм инде үзем алмаш-телмәш КАМАЗга утырып үзем ташыйдым. Менә авыр булдымы менә шушы иҗат өлкәсеннән башка өлкәгә кирип китү? Дөрес әйткәндә авыр да түгел, чөнки теге әзрәк әйттем бит, перезагрузка кирәк булды. Теге ничектер гайрәтем кайттымы соң җырга карата. Ну, була бит инде теге мәсәлән, агыпинде гел ашасаң теге туясың диләр. Шулай шушы урманнарга кергәч, әзрәк инде кышкы салкыннарны үткәч, 30 градус, 40 градусларга җитә иде, машина кабынмый, соляркалар ката иде. Күрмәгән күрсәтте, аннары соң әйтәм, сәхнәдә бит рәхәтрәк, җылырак. Барыбер менә шушы бизнес белән шөгыльләнгәндә, урман җине кагылгач, менә урманга чыгып җырлаганың булдымы? Булды. Руслан, димәк, җырлый, пандемияны сүгә менә шушы утыннарны вату сиңа бар ничектер җиңеллек бирде, син үзгәртте. Утыннарны мин ватмадым, конечно, но шушы урманнарга теге кирип җырлаган моментлар бар иде. Хәтта бер ел шулай
Абет вакыты җитте, инде сәгать 2-ләр иде, мен инде ничектер җырлап җибәрдем. Күңел тулып алды, израк җырлап җибәрдем. Карасам дегендә пошый карап тора. Пошилар күп, Яратып, синең тавышыңа килгән инде ул. Туңгыра карап тора. Анда җырлап бетергәч, янына килә башлагач качты инде. Әле мондый тамашачың булмагандыр синең? Юк, андай тамашачы, анда без концертта да шаярабыз инде. Bir sardığa şu yakura konup dallar orasına Jılı birip üse barına Jılı birip balasına Ülkenmede uyulamada Erimede sızlanmada Tuzadırılgan uyalarını Korup bulma yanalardan Aşulanma yıllamada Aşulanma yıllamada Berberinden bir suğungaş Süreyken saf hislerle Biz söyünün matur şağın Biglep koyduk zor bilgilerge Ülkenmede uyulamada Erimede sızlanmada Tuzadırılgan uyalarını Korup bulma yanalardan Aşulanma yıllamada Aşulanma yıllamada Salıdı aşılı yazılar öttü Yıllar yaktı oralarga Ütkenin erge koydular yok Bir tüzelir yoralarda Ülkenmede uyulamada Erimede sızlanmada Tuzadırılgan uyalarını Korup bulma yanalardan Aşulanma yıllamada Aşulanma yıllamada Ülkenmede uyulamada Erimede sızlanmada Tuzadırılgan uyalarını Korup bulma yanalardan Aşulanma yıllamada Aşulanma yıllamada Aşulanma yıllamada Аудио Казан ул Татарстанда Европа дәрәҗәсендәге беренче тавыш яздыру студиясы һәм төрле пландагы чаралар оештыру өчен Казанның иң үзәгендә урнашкан иҗади киңлек. Аудио Казан ул Казанның музыкаль учагы. Ярар, біраз бизнестан ижадка көчик. Руслан, әйт әле менә. Музыка ул айрым бер сихри дөнья. Әгәр дә син шушы сихри дөньяга чумгансың икән, үзеңне дә тиешле дәрәҗәдә тотарга тиешсең дигән безнең татарыбызның атаклы композиторы Рөстәм Яхин. Менә сиңа кайчан шушы музыка җене кагылды? Әни сөйли иде инде 3 яшең булганда да телевизордан берәр татар җырчысы җырласа да син инде телевизор янынан китмәдең, үрелә шунда акырып нитеп җырлый иде. Инде аннарысын садикта уже садикка йөри башлагач инде шушында минем
жыр сәләтләрен Ныгыта башладылар. Ныгыта башладылар, Арттыра башладылар. күрделәр, әнигә дә әйттеләр, бу малайдан, бу малай җырларга тиеш, булардан була дип, төрле теге чараларга чакыра башладылар, инде конкурслар теге, бала чакта минем инде әле һаман да хәтерлим, 4-5 яшь булган микән, 4 яшь булган микән, безнең Сарасадагы концертлар залында иң беренче алда инде Садиктандыр конкурста катнашып, беренче урын алган, миңа зур гына шундый аю бирделәр, панда. Әле ул уенчы команда исән, бәләкәй кызлар белән уйнап бирде, һаман исән. Менә шул панданы алырга ярдәм иткән җыр нинди иде? Ул Әлфис абый Кыямовның җыры, Салукай дигән җырны. Әйдә, ике юлын гына. Уайқала суларығыз, шайқала суларығыз, қайсы йылғызылар астында йөрөгән юлларығыз. Афәрин. Мен бу җырны бик яратам, бу бит инде данлыклы Казан егетләре спектаклендә яңгыраган җыр. Әйе. Руслан, менә шушы синең җырга, моңга талантың, сәләтең ул кемнән күчкән сиңа? Ике яктан да дип уйлыйм, чөнки әбиләргә кайткан вакытта ул да әби теге һәрбер як үзе ягын тарта бит инде. Әби әйтә, әти ягында әби әйтә инде. Безнең якта да җырлаучылар бар иде, теге гармон тартып интеп, әни ягында да җырлаучылар бар иде. Әни абыйлары тоже бик матур җырлый. Әни үзе дә ашарга пешергән, менә бәлә кирәк вакытта, ашарга пешергән вакытта моңланып теге җырлап, радиога кушылып теге мин искәреләп торам бит инде. Әйни теге нотага кигә туры килә, шулай. Ике яктан да дип саныйм. Чөнки бу бит синең чын мәгънәсендә сәләт. Менә кемдер тырышып җырларга өйрәнә һәм аның әйбәт килеп чыга. Менә синең менә Худайдан бирелгән. Субханалла. Алкышлап китик. Әйдә. Инде Руслан менә чираттагы сорауны да бирмичә булдыра алмыймы? Илмира белән сез сәхнәдә дә, тормышта да матур пар идегез. Ул дуэт буларак та, дуэттан тышта тик шулай да гаилә тормышы барбер ул катлаулы формула. Төрле хәлләр була. Менә шушы бүгенге көндә сезнең арада килеп чыккан хәлгә син бүгенге көндә нинди фикер белдерәсең? Синең фикереңдә иштәсе килә. Нилектән шулай булып чыкты? Нилектән сез бер-берегезне бик аңлап бетерә алмадыгыз? Яисә ике талантлыга тормышта бергә кыенмы? Мин инде бу әйберне казыйсым килмәй. Монда инде кирип китсәң, монда целый поэма язырга була, китап язырга була. Шуның өчен нәрсә булган, шул булган. Безнең тормышта язылган бит инде. Нәрсә без иртәгә нәрсә эшлисен дә без аны белмибез, безнең язылган. Шуның өчен нәрсә беләсем килә инде. Гаилә темасына бик тә керәсем килми. Ул безнең икебезнең генә эшебез. Шуның өчен кем андай гайбәт сөйли, кем ни сөйли, тигеләй булай. Кемдәндер ышана, кемдәндер ышанмый. Шуның өчен мин үз фикеремне үземдә калдырам. Кешене теге мыскыллап, менә шулай булды икән дип, менә шулай дип, мин үземне теге оправдывать итәсем килми, бер кайчан да итмәдем дә. Һәм киләчәктә нәрсә язган, шул була. Бары тик Аллаһ Тәгалә кулында. Шулай да бит, Руслан, менә гаип атта да, тәртәдә дә диләр, бит. Бер кайчан да бит инде. Бер яклыгына булмый. Тик шулай да менә бүгенге көндә бәлки кемнәрдер сезнең кебек халәттә хәзер торалардыр, бит. Менә андыйларга син ират буларак нинди киңәш бирер идең? Син хәзер үзеңдә менә шул вакытка күчеп булса, үзеңне ничек тотар идең? Бармы шундый? Шундый теләк әйтәсем килә, ир кеше ир урында булырга тиеш, хатын-кыз урында булырга тиеш. Кеше сүзе кеше үтерәделәр. Кеше сүзен тыңларга ярамый, чөнки бар шундый кешеләр, көнче кешеләр дә бар бит инде. Нишлә буларның тормышлары матур, минем булай түгел микән дип. Бигрәк артистларга карата әле. Артистлар арасында, шуның өчен минем теләгем шул, бер кемдә тыңламагыз. Үз уягыз сез инде шушы уяларны кырган секен матур иттереп, балалар үстереп, матур иттереп, тигезлектә бәхетләрен күреп, матур иттереп яшәргә. Руслан, менә әлеге вакыйгалар синең ичке халәтеңне нинди якка үзгәртте? Минем ичке халәт, мин шандым, шанып килдем бүгенгә хәтлек. Шуның өчен ничектер теге ныгытты, һәм инде барыбер теге кеше бит инде
үз фикерен һәм инде үз тормышындагы юлын, теге максатларын авырлык килгәч кенә аңлый, үзгәртә. Шуның өчен дә ул җиңел әйбер түгел, аерышу ни, чөнки барыбер гомер итәсең, балалар бар, итәсең. Шуның өчен озын сүздән кыскасы бары тик Аллаһ Тәгалә кулында. Киләчәкне без булмый. Ләкин менә шушы әлегә үзгәрү процессы синдә барамы? Дәвам итәме? Дәвам итә. Яхшылыкка, камиллеккә Юк, мин ничек бар шулай, дөресен әйткәндә, теге кайбер якларны бәлкем үзгәртергә тырышамдыр, бәлки кайбер якларда, чөнки бит инде сез әйтеп киттегез, атта да бар, тәртә дә бар. Шуның өчен һәрбер кеше үз гаебен танырга тиеш. Һәм инде шуның белән эштән көрәшеп, индер үзенә максат куеп, дигәндәй яшәргә тиеш. Менә хатын-кыз буларак, Руслан, тагын бер сорау сорыйм да, шушы темага кагылышлы, гафу үтенеп кенә синнән. Менә син әйттең, ир-ат урынында, хатын-кыз урынында булырга тиеш дисең. Тик шулай да кемдә күбрәк канәгатьсезлек? Хатын-кызның ир-атка каратамы, яисә ир-атның хатын-кызга каратамы? Хәзер бит заманасы шул. Дөресен әйткәндә, күбрәк хатын-кызның канәгать булмау. Кеше әйтеп киттем бит, кеше югалткач кына аңлый башлый, ценить начинает дигәндәй общать башлый. Хәзерге шушы әзрәк безнең дөрес булмаган дөнья хатын-кызны ничектер икенче юнәлешкә тарта Боза дисеңме син? Боза да түгел дә инде икенче юнәлешкә тарта башлый. Мәсәлән, кызга башлый бит инде әйтеп киттем, менә нишләп аларның шулай, безнеке юк. Нишләп бездә шулай? Димәк, бу хатын-кызга гына хас сыйфатлар, әйме? Ир кеше бит ул барыбер теге икенче хатын-кыз это эмоциональный. Хатын-кызга гел җитми, хатын-кызга гаиләсенә гел кирәк, үзенә кирәк. Ир-атка бармы бар, юкмы юк, ярар булыр дигән кебек. Менә ирләр шулайрак яши кебек, хатын-кыз гел яхшылыкка омтыла. Алай түгел. Без бит инде бар теге логик яктан уйласаң булырга тиеш. Мәсәлән, мин күп кешеләрне беләм, бар бөтенләй бер булган очракта да, җитми ул барыбер. Нәрсәдер канәгатьсезлек хатын яктан, хатын-кыз ягыннан килә. Шуның өчен минем нәрсә әйтәсем килә, һәрбер әйбер үз урында булырга тиеш, бер-береңне хөрмәт итү, чөнки яратышып кына торып булмый, хөрмәт кирәк. Иң мөһиме хөрмәт. Хөрмәт булмаса, ул гаилә булмый дигән сүз. Шуның өчен хөрмәт итегез, бер-берегезне яклап, саклап яшәгез. Әйбәт сүзләр, әйбәт сүзләр. Tutırıp aldım sularını tügelemez deyip, Yamağı saldım yaralarga kürenmez deyip, Şişmelerden qaytır yolga ayıl tönük düşüken, Günler boya uyalım seni çıkmışsın izden. Ay yüreğim su birigiz küydüre işiten, Minim kebek ulla mini soğuna biken, Ay yüreğim işlimiken üzülüp süyen, Minim kebek ulla mini yaratan iken. Ay yüreğim su birigiz küydüre işiten, Minim kebek ulla mini soğuna biken, Ay yüreğim işlimiken üzülüp süyen, Minim kebek ulla mini yaratan iken. Uşaklarının kümerleri koladır köyü, Kem uyulağın küngillerim sargayır deyip, Kiyek qazı yolu küklerde sazılıp ütken, Onu dalmayım kiler sengrip üzülüp küten. Ay yüreğim su birigiz küydüre işiten, Minim kebek ulla mini soğuna biken, Ay yüreğim işlimiken üzülüp süyen, Minim kebek ulla mini yaratan iken.
шошыларына қайтырылар дейіп Хисләрімі тирәні қажырдым түтірілер дейіп Gül şeşekler bakşalarda ürelep üsiken Yüreğimde suyu olup yetişsen kübüten Vay yüreğim su birigis küydür eşitten Minim kebek olda mini sağına biken Vay yüreğim işlim iken üzerek süyen Minim kebek olda mini yoratan iken Vay yüreğim su birigis küydür eşitten Minim kebek olda mini sağına biken Vay yüreğim işlim iken üzerek süyen Minime kebek olan yine yoratan iken Vay yüreğim işlim iken üzerek süyen Minime kebek olan yine yoratan iken Minime kebek olan yine yoratan iken Yırak yolga çıqqan şokta unutma meni diyden Dereldegen kulun bilen kır şeşekleri birdin Kır şeşekleri qarşımda seni xatirleteler İkev birge vəqdələşkən qolunlarga yilteler Kır şeşekleri qarşımda seni xatirleteler İkev birge vəqdələşkən qolunlarga yilteler Senin deyilegen jiplerini Tegermeşler şırnıylar Yazmışının aşık vargışı Kulağında şanlıylar Kır şeşekleri karşımda Sine xatirleteler İkev birge vəqdələşkən Qolunlarga yilteler Ayırmaz bezine yazmışlar Nişik tırışsalardan Şeşikeler yuvatır mine Gidip kırsalarda Kır şeşekleri karşımda Seni xatirleteler İkev birge vəqdələşkən Qolunlarga yilteler Şeşekleri karşımda seni xatirleteler İkev birge vəqdələşkən qolunlarga yilteler İkev birge vəqdələşkən qolunlarga yilteler Qolunlarga yilteler Руслан, балалар турында да сұрап кетейм әлі. Міне сен бүгінгі күнде олардан көпмедір дәрежеде ерақта, тек шулай да оларны яқын етіп, оларға өз иғтибарыңны бүгінгі күнде тиішінше жеткересің ме?
Жеткермәскә митендә аларны шушы көнгә рәхәтлек үстергән, алар бәләкәйләр түгел инде, алар сагыналар, мен ап келгән сайын кайтасыбыз килми дип, әле менә күптән түгел генә бәләкәй кызның Ясмиянең туган көне үткән инде. Мен белән булды тоже барып, мультикларга тегендә монда игра башкаларына диләрне рәхәтләнеп шулай күңел ачып йөрибез. Иркәлисең аларны. Бик иркәләргә тырышмыйм. Мен кирәк вакытта катта булам, кирәк вакытта иркәли дә беләм. Малай белән катырак, бәләкәй кыз иркәләтә үзе. Менә аны яны үзе синең яныңа килә сырып алана, әти, шулай дип тегеләй булай дип, анларга ничек инде бер әйтәсең. Бар кыз бала икенче төрле. Без инде ул тугачта инде аны Илмир да әйтә инде. Синди кызың күбрәк яратасың. Мәйтәм нишәтәмсең, менә син бит мәйтәм тоже кыз бала мәйтәм. Бары әтигә тартыласың. Кыз бала бары күбрәк әтигә тартыла, малай кеше әнигә. Ну барыбер инде малайга тиесенчә хәзер воспитание бирә кирәк. Хәзер менә мин сизәм, анарга әти назы җитми, менә тартыла миңа әти назы кирәк, әти кулы кирәк. Шуның өчен дә Әти киңәше кирәк. киңәше кирәк. Шуның өчен дә бар да әйбәт, бар да Аллага шөкер. Иң мөһиме исән сау булсыннар инде. Әбиләре янына тарталар инде, әбиләрен бик ник ярата, әбисе үстерде бит инде без гастрольләргә киткән вакытта, әбисе карады инде аларны икесен. Камил инде гомумән тугачта моны хәзер вакытларда әбисендә торды. Ясмин әле ул бик узак тормады, аннарысын без күчтек үзебезнең фатирга. Шулай иттереп, Җырга сәләтләре бармы? Бар, икесендә дә бар. Камил әле бәләкәйрәк вакытта теге балалы концертлар була иде, балалы сәләнкаларында, шунда катнашып, бергәләп теге Шушма буе әрәмәлек, анда Сайрый Сандугач дип шушы җырны җырлыйдык. Аннарысын инде үзен ничектер теге бездә уйладык та инде мәйтәм кирәк булмас, теге үзе инде уйладык та мәйтәм нәрсә үзе киләчәктә сайлар, шулай булыр. Бәлкем теге җырга тагын гашыйк булып китеп, үзе җырлый башласа, теге Таланты булса бар бәреп Син каршы килмисең әле. Каршы килмим, чөнки бөтенде барыбер теге кеше минем уйлавым буенча үз теләгән әйберен эшләргә тиеш. Менә шуның өчен миндә инде бәләк чакта икенче профессия алырсың дип җырламай инде дип әниләр әйткәне булды. Барыбер мин үземнекеле эшләдем. Барыбер училищеларында укып, барышы сәхнә юлын сайладым инде. Шуның өчен балаларга каршы килмим. Үзләре үзгә ничек сайлар, үз юлларын үзләре табырлар. Алла берсә без инде юнәлеш кенә биреп торырбыз. Руслан, менә кешеләр белән уртак телне ничек табасың? Һәм синең бер формула бармы? Менә Формула юк. Алай мин уртак телне тиз табам кеше белән, мин чөнки гади һәм сөйләшү теге тиз барырга килә. тиз ачыласың, син тиз ачылалармы? Юк, мин кай вакытны ачылып та алам андарсын, ябылып та алам, но барыбер тегене уртак телне тиз табам мин кеше белән. Теге еще Кешегә карап барыбер теге кайбер кешегә җиңелрәк ничектер подход табасың, әмма кайбер кешегә теге авыррак шул. Менә ничегрәк подход табуларың синең? Син күбрәк елмаясыңмы, ачыграк булырга тырышасыңмы, теге аны белергә тырышасыңмы син? Беренче булып үзең исәнләшәсеңме? Ул беләсеңме, менә исәнләшәсең, әзрәк сөйләшә башлыйсың, кемнең кем икәнен аера башлыйсың. Мәсәлән, мин кешене бик нык аерам, кемнең кем икәнен күрәм мин. Әйдә, яхшы, бу урында тукталып торабыз. Әйдә, менә безнең турда ике җөмлә белән генә, ике сүз белән генә. Әле теге Син инде Ни дәрәҗәдә син оста икәнсең? Әйе. Уңай яктан күрәм. Без инде уртак телендә шулай әйбәт таптык һәм инде бик әйбәт кешеләргә охшагансыз. Рәхмәт. Әйдә, алайса, Руслан, әлеге мизгелдә тамашачы белән дә уртак телне җайлырак, җиңелрәк табу өчен без сине сәхнәгә чакырабыз, чөнки алар көтәләр синнән җыр. Әйдәгез. Киттек. Çitleriga kitəsiz, ni olay itəsiz,
Üzeklerinin igen üzesiz. Sizi qaysı illerden, sizi qaysı jirlerden soğanmış alışık düzesiz. Unutulmaz kişiden düşeler iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Aziz tuğan jirgem, qaytmayısın iki birden. Şit jirlerde ömür yitgenler. Gittigiz yaşınısız, nişikler yaşlısız, nigizlerin başladı gitgenler. Unutulmaz kişiden düşeren iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer canımız. Sızlanasız miken, muңlanasız miken, xatirelisiz miken jırlarını. Unuttunuz meni, yuvalttunuz meni, bizge qaytap turgan yollarını. Unutulmaz kişiden düşeren iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer canımız. Unutulmaz kişiden düşeren iske, üzü gözlerini tuğan yolağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa eğer jarağız. Qaytırsız var bir, qaytırsız ele bir, taş bulmasa
eğer canımız Vay tersiz boğulur Vay tersiz ele verir Taşı bulamazsa eğer canımız Hürmetli tamaşaçılar, bir de Qonaq Bit Show һәм инде biz әңгәмәне килгән кунагыбыз белән дәвам итәбез. Руслан, менә һәркемдә җырлаган мәлдә тамашачысында костәннәре чыгара алмый. Һәркемнең дә моңы, таланты, чыккан көе мондый сәләткә ия түгел. Тик синеке шундый. Син җырлаганда тыңлаучының костәннәре чыга. Бу инде тамашачы белән җырчы арасындагы резонанс. Менә бу әйбергә өйрәнеп буламы? Яисә ул бирелгән сәләтме? Менің ойлауым бойынша ол сәләттер инде барыбер теге Аллаһ Тәгалә биргән моң тавыш дигәндәй. Менә мәсәлән минем кайбер җырчыларның тыңлаган тоже костәннәрем чыкканы бар. Шул инде Салават абый безнең инде элекке җырларын, концертларын караганда теге моңлы мотор җырларын алганда менә костәннәр чыгып ала иде. Ул сәләт дип саныйм. Димәк, монда җырның сүзе, көе генә мөһим түгел, әйме күңел кылларын тибрәтер өчен дә шул. Ничектер теге Ішкі харизма булырга тиеш бит. Бирегә тиеш бит инде менә ничектер теге алмаш энергия булырга хәзер тиеш. бит инде җырчылар кайбер җырларын тыңлыйм. Алар нәрсә җырлаган үзе дә аңламый дөресен әйткәндә. Җырында бит инде бары кичерергә кирәк. Кичереп җырларга, менә тапшырырга халыкка. Мәсәлән, әни турында икән, әни дигән мәсәлән югалткан әйләр турында, югалткан әйләр турында барыбер кичереп, костәннәр чыгып, халык теге үз күңеленә алып, теге ялап та алырга мөмкин, әзрәк теге елмаеп та алырга мөмкин дә. Руслан, менә син сәхнәгә чыккач, нинди хисләр кичерәсең? Дулкынлану хисләре. Дулкынлану була, ул һәр чакта мин уйлавым буенча дулкынланмасаң, син бит инде бары үз эшеңә ничектер теге серьезно карыйсың, һәм инде серьезно карагач дулкынланып булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки барыбер монда шулайрак җырлый алмасмы микән дип теге кеше нәрсә әйтер микән, барыбер алар сиңа чыккач карыйлар, нәрсә кигәнсең син, чәч бөртегенә алып туфлия хәтлек алар синне тикшерәләр. Әле даже җырда ул хәтлек ни түгел. Баштан карап чыгалар, сканировать итеп, аннарысын инде җырга, тавышка игътибар итә башлыйлар. Ә син менә мондый вакытта уйлап чыгасыңмы, нәрсә әйтерләр икән, ошатырлар микән, ошатмаслар микән дип. Яисә мондай бергә син игътибар итмәскә тырышасың. Без бит программаны баштарак төзибез, концертны нәрсә әйтергә, нәрсә әйтмәскә, ул инде барыбер безнең коллектив белән бөтенләй бер баштан уртакка салып сөйләшәбез. Теге теләсә нәрсә бит инде тоже әйтеп булмый бит инде барыбер менталитет дигән әйбер бар безнең татарда. Без бит инде барыбер татар җырчысы аерылып торырга тиеш әзрәк үзенең итәгатьлеге белән, чөнки без инде барыбер динебездә мөселман, шуның өчен тамашачы безнең мәсәлән яратмый артыграк дигән итсәң, барыбер уже икенчеләй карый. Без бит инде барыбер аерылабыз урыс эстрадасыннан, чит ил эстрадасыннан. Ну ничектер булса да барыбер заман белән атларга кирәк. Ну үз коллективны югалтмыйча, үз музыканы югалтмыйча, менә үз моңны югалтмыйча, хәзер бит инде китте, моңы да юк, ни дә юк, нәрсә җырлаган үзе дә аңламый. Шушы әйберне югалтмыйча да алып барып була бит. Менә мәсәлән мин бит карыйм, нишләп чит ил җырчылары үзенең колоритын, үзенең стильләрен югалтмыйча җырлыйлар бит. Нишләп біз үзебезнең стильне югалтып, какой-то зарубежный аларга яраклашып җырларга тиеш. Ну, алай булырга тиеш түгел. Безнең бит инде татар эстрадасы, аннарысын татар колориты югала дигән сүз. Ә менә синең кем ышанычыңны, бәлки нәрсәдер ул арттыра ышанычыңны? Алкышлар, мактау сүзләре, яисә киресенчә? Юк, мен теге артык мактаганны яратмыйм, алкышларны яратам инде. Алкышлар, халык алкышлагач ул барыбер теге энергия аласың, канатланасың. Канатланыдан түгел теге синең эшеңә битараф булмавын аңлату бит инде ул. Ничектер рәхәт булып китә инде, бар тагын да теге концертында бетерәсе килмей, җырлыйсы килә тагын. Шундый моментларда булды, теге әллә кая эйфорияга кереп китәсең, теге чыгасың халык белән, анда инде автоматически үзең нәрсә сөйләшсең, теге булай. Бизка җырлаталармы? Булгалады, шундый моментларда булгалады. Шул. Руслан, ничек уйлыйсың, чын профессионал җырчы нинди булырга тиеш? Аның характер үзенчәлеге, профессиональ яктан карашы?
шын профессионал җырчылар безнең бар татар эстрадасында. Мен, мәсәлән, профессионал җырчы ул Филүс безнең Кахиров. Элекке җырчылардан Хайдар абый Бегишев, Илхам абый Шакиров, Әлфия Павзалова, ну, әйтеп алар күп. Әйтеп бетерексез. Шуның өчен дә барыбер укып кына, теге укытып кына нитеп Профессионал булып булмый, практика деген әйбер бар бит инде, барыбер син бит инде. Ул любой өлкәдә дә практиковаться итмәсәң, бер нәрсә эшләп булмый. Кемдер гомер буе укый, но үз сәләтен күрсәтә алмый, белдерә алмый. Кемдер, мәсәлән, бар шундый кешеләр, менә Аллаһ Тәгалә бирә, менә аның бар ул менә. Ул инде шундый үреләргә менергә мөмкин, анда профессионаллар янда тормый дигәндәй. Ул ничектер кешенең ичке дөньясына карыйдыр. Менә шушы тумыштан, теге дөньядан килгән талантны үстерергә кирәкме менә профессиональ яктан, синең уйлавыңча? Яки ул барыбер йөреп чыгамы менә, теге калкып чыгамы? Теге камилләштерү дип әйтүем инде менә. Менә бит инде артист кешене барыбер халык күтәрә. Менә халыкка ошый икән, аны син берәй-бер дә эшләп булмый. Ул сиңа, мәсәлән, халык сине ярата, синең концертыңа килә, йөри, берәй-бер дә эшләп булмый. Менә сиңа, менә шушы син санаган кешеләр исемлегендә булу өчен нәрсә җитеп бетми? Бер карасаң, сиңа бит Ходай биргән талантын да, халык та сине ярата. Вакыт. Тәҗрибә туплау димәк. Әйе. Менә яраткан тамашачыларың арасында, менә синең иҗатыңа мөкиббән киткән тамашачылар арасында иң яраткан җыры нинди синең репертуарыңнан дип әйтәм? Ну, алар күп инде, минем менә Ләкин бик популяр менә тамашачылар арасында. иң беренче чыккан җыр ул инде Бәгырең таш булса дигән. Менә миндә дә син шушы җыр белән ассоциация. Әйдә бер-ике юлын. Күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгырең ташы булса, онытып кара. Күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгырең ташы булса, онытып кара. Афәрин. Руслан, бүгенге көндә син үз өстеңдә эшләүне дәвам итәсеңме? Өстәмә дәресләр аласыңмы? Гомумән ничек үз өстеңдә эшлисең? Дәресләр алмыйм. Вокал ягыннан Вокал яктан алмыйм. Күбрәк карыйм шул татар үзебезнең җырчыларыбызны, элекрәк җырчыларыбызны шул инде хәзерге яшьләрендә карыйм, анда чит ил җырчыларында карыйм, нәрсәдер үземә топлыйм шундан менә, мәсәлән, нәрсәдер җитеп бетми, нәрсәдер менә имидж өстендә, мәсәлән, анда җыр өстендә, аранжировкалар өстендә, анда бит бөтенләй бер взаимосвязано. Шуның өчен дә теге замана телендә әйткәндә син бүгенге көндә үзеңә самоанализ ясыйсың. Әйе, самоанализында һәм инде менә әкрен-әкрен генә үз максатларыма әкрен-әкрен генә барам. Руслан, менә синең өчен мөгъҗиза нәрсә ул? Һәм бүгенге көндә нинди мөгъҗиза күрергә теләр идең? Мин дөресен әйткәндә мөгъҗизаларга ышанмыйм. Юк, ул теге андай бер ышанмыйм. Һәрбер әйбер кешенең үз тырышлыгы белән килә. Менә беләсеңме, Руслан, бер каршылык әйтим әле. Менә син бит инде Ходайга ышанасың, Ходайга ышану ул үзе бер мөгъҗиза. Ул бит үзе мөгъҗизалар китереп тудыра. Менә теге эшең бармы икән, син тырышасың, бармы эшең. Менә Аллаһ Тәгаләнең амин сәгатенә туры килсә, бу бит үзе бер мөгъҗиза, килешәсең. Ну, аның белән килешәм, но барыбер теге пештә ятып кына бит инде Тормыш бармы дисең инде? Теләп алай тормыш бармы, син барыбер нәрсәдер эшләргә тиешсең, шушы мөгъҗизага дигәндәй. Тырышырга, ул бит инде син сорыйсың, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә бирә, бирмәй түгел. Мәсәлән, син үз эшеңне алып барасың, теге начарлык белән түгел, мәсәлән, ихлас күңелдән, чын күңелдән, менә шундый мөгъҗизага ышанам. Менә син үз эшеңне алып барасың, һәм инде сорыйсың, тагын да әйбәтрәк булсын әле дип, тагын әйбәт. Но барыбер сиңа бит инде Аллаһ Тәгалә көч бирә үзеңә, син үзең тырышып бөтенләй берне кырырга һәм тырмашырга дигәндәй. Ярар, менә шундый шанс булса, менә син алтын балык тоттың ди.
Менә сиңа шанс бирелә. Менә бер могҗиза шыңга аша. Нинди могҗиза ул? Бар шундый әйтем түгел, менә мен үзем фикеремне белдерәсем килә. Син сорыйсың алтын балыкта, мәсәлән, тоттыңды байлык сорыйсың деймен да, мотор тормыш иптәш сорыйсың икән, машиналар, йортлар, но ярар ул сиңа бирде ди. Күңел тынычлыгы юк, бәрәкәте юк. Шуның өчен булмауы хәерле, үзең бөтенләй берне тырышып курсаң. Аның бәрәкәте дә була, үзең бөтенләй берне эзләп табасың. Бәхетен дә, тормышын да, тормыш иптәшеңне дә үз йортыңа үзең сорасың. Шулай дип уйлыйм. Сорый белеп сорасаң, Аллаһ Тәгалә ул бирә, шуңа күрә Сырык. сорый һич көтмәгәндә анда карточкаңа теге тараткан акчаларының кэшбэк булса да кире кайтсын. Bulunlarda jilek düşüken, bigerek düzülgürgen, yanda sügen yar bulmağı, ey canlarını küydüre. Yalğız ütelgen ömürler, sine soğuşlu ide, ebidi küngele tanımay, Xuaman üstüne küte, mehara tuluşilek tüger, zepler alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngelen nazıga tulamay. Mehara tuluşilek tüger, zepler alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngelen nazıga tulamay. Şilektey matur şoklarının parlap ütesi kile, kimdir yalğız kimdir parlı, niye şulay kim bilir. Nilergene söylesek dem, ömür yalğız ütmesin. Parlı bulğan bəxtlərinin Xudayım küp görməsin. Məhəbbət ol jilək tügəl, zeplər alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngəlin nazıga tulamay. Məhəbbət ol jilək tügəl, zeplər alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngəlin nazıga tulamay. Məhəbbət ol jilək tügəl, zeplər alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngəlin nazıga tulamay. Məhəbbət ol jilək tügəl, zeplər alıp bulamay. Yanında yarın bulmasa, küngəlin nazıga tulamay. Yanında yarın bulmasa, küngəlin nazıga tulamay. Руслан, менә шундый бир
китер деген заманда яшибез бит инде без, әйме? Бер кешедә мә дип сиңа бирми. Бөтен кеше нидер сорый. Менә тиеш дип тә аннан соң әйтәләр. Менә шундый заманада синен шулай сорый торган кешеләргә нәрсә әйтергә теләр идең? Төрле хәл була. Булгалады, минем дә теге сораган моментлар булгалады. Теге отказ да алганым булды. Кемдер уңай белән, кемдер булышкан моментлар да булды. Мин теге сораган кешегә Мөмкинчелегең Әйе, булса. мөмкинчелегең булса, син нык торасың икән, мәсәлән, минем уйлавымча ярдәм итәргә кирәк дип саныйм. Чөнки бүген ул синән сорый, иртәгә синән ардан сорарга мөмкин синә шул. Яхшы. Әйдә, әлеге мизгелдә без синең белән бер уен уйнап алыйк әле. Әйдә. Чөнки без синең белән әңгәмә кырдык, инде ачыла гына башладым, тик безнең сине тагыдан ныграк ачып бетерәсебез килә. Без синең белән хәзер Джанго уйныйбыз. Уйныйсыңмы? Уйныйм. Киттек. Бик гади уен, Джанго дип атала. Инде без аны ирештердек сиңа. Кагыйдәләрен аңлатып китсәк, менә син күрәсең сүзләр, тамашачыларыбыз да күрә. Без чиратлашып әлеге Алабыз сүзләрне. такталарны теге этеп алабыз. Кемдә ишелә, Шул. Уен тамамлана. уен тәмам. Син дә җавап биргән мөмкин. Юк, җавап бирәсең бар бит син Син генә. генә, без сиңа сораулар гына Ярый, бирәбез. ярый. Әйдә, син кунак, син беренче Беренче ал аласың. бер сүзне. Авыл дигән сүз күрәм мин моннан. Аны без камерага күрсәтик. Ага, яхшы. Авыл. Руслан, менә картлык көнендә, картлык һәрбер безгә килсен ул, бәхетле картлык, Матур картлык. матур картлык, авылга кайтырга теләгең булыр микән картлык көнендә? Яисә син шәһәр бабайы булырга гына планлаштырасыңмы? Юк, шәһәр бабай буласы килми. Авыл бабайы буласы киләме? Хәзер бит теге частный секторлар бар бит инде. Бәлкем шунда йорт салып, Алла бирсә дәсә, шунда картаясым килә. Казаннан ерак түгел генә, әйе? Әйе. Яхшы. Так, минем чиратмы? Әйдә син ал. Так. Менә курку. Яратасың инде син шул темага. Мин гел шушы сорауны бирәм. Менә бүгенге көндә Руслан нәрсәдән курка? Курыкмыйм берәбердән, Аллаһ Тәгалә генә куркам. Менә шул. Худайдан куркасың. Яхшы. Мин чираттагы сүзне алам. Кайсы миңа калса инде бу инвестиция. Хыянәт. Юк, хыянәт дигән бу юлы. Сиңа хыянәт иттеләрме? Менә кыска гына сорау, кыска гына җавап синнән көтәбез. Юк. Яхшы. Хыянәт итмәделәр. Юк. Яхшы. Менә монда астан хезмәттәш. Менә бүгенге көндә син иң ышанган коллега хезмәттәш кем ул? Минем ышангач үземнең коллективым. Менә без тупалык бит инде үзебезнең коллектив әле. Хезмәттәш дусларым. Шуларга ышанам, бергәләп. Яхшы. Алар белән без әле алда әңгәмә кырырбыз. Әйе. Әйдә, чираттагысын алыйк. Хобби. Нинди хоббиң бар синең? Хобби мин йөзәргә яратам. Йөгерергә? Йөзәргә. Йөзәргә. Әйе, бассейнда. Ярар атнасына ничә тапкыр йөзәсең? Ну, төрлечә була. Нинди метраж? 50 метрлы бассейн. Брас кроль. 45 минут туктап яшәйдем. Ага. Кайсы белән? Кайсы алымы? Брас. Вольность белән. Ага, яхшы. Так, минем чиратмы? Әйдә Юк, син инде алдың, һәм мин алам. Ал. Так, нәрсә алмакчы идем Менә әле? монда кызык сүз бар. Мин ниндидер сүзне алырга дип уйлаган. Менә, акча. Бүгенге көндә эшләгән акчаң җитәме сиңа? Син аның канәгатьме, яисә күбрәк эшләргә телисеңме? Аллаһка шөкер, бар да җитә. Булганна шөкер итеп, буласына өмет итеп яшим. Яхшы, афәрин. Менә бу сүз минем күңелне борчый. Уятка калу. Руслан, менә уятка калу синең өчен нәрсә ул? Ну, оятка калу булды инде, әзрәк. Син уздырдың. Моны мин алырга тиеш идем. Яхшы. Менә бу уятка калган моментта син ничек үз-үзеңне җиңдең? Ничек ихтияр көчен туплап, Руслан Көзгә җиңдең? караганда, Руслан, әйдә, алга. Төрле хәлләр була Бүген дидең дә. сөйләр дә иртәгә оныталар. Яшәргә кирәк. Молодец. Молодец, Так. әйе. Синең чират, Руслан? Безнең әле багана нык тора. Әйе, алабыз. Бу әйбәт бит, Русланны күбрәк ачабыз. Әйе. Ага. Конкуренция. Конкуренция.
Син сәхнәдә, гомумән синең сәхнәдә конкурентларың бармы? Минем конкурент алай теге дошман итеп бер-берсендә күрмим. Конкурентлар бәлки мине конкуренттер күрәләрдер. Мин теге барсы, Конкурентлар кирәк бит инде алар. кирәк, чөнки тагында теге катырак эшләр өчен. Менә бер көнне ике җырчының концерты булса, сине дә ярата, аны да ярата икән, аның концертына барсалар, ул бит сиңа конкуренция тудыра ул кеше. Нишәтәсең инде? Миңа кеше килмәсә, значит, аны күбрәк яраталар дисез. Тырышрак кирәк, эшләргә кирәк. Так, минем чиратмы? Юк, мин алам хәзер. Шулай бит инде. Юк, шулай инде яхшы мин. Так. Менә монда синең яраткан инвестиция сүзләре мәсәлән. Акча белән бәйле сүзләр. Акчасын сорадым инде. Менә шантаж. Сине шантажлаганнары бармы? Юк. Бер дә юк. Юк. Яхшы. Менә Үзеңнең шантажлаганың бармы? Юк. Юк, яхшы. монда инде менә сәхнә синең өчен нәрсә ул дип белмим. Менә сәхнәнең синең өчен начар яклары. Сәхнәнең беләсең генә нәрсәсен. Яхшы якларын беләбез, начар якларын Начар инде. ягы нәрсә, гайбәт сөйләү, менә сәхнә артында гайбәт сөйләү, менә шушы берне бетерергә иде. И бар да гайбәт булыр иде. Син үзең сөйләшмисеңме гайбәт? Юк, сөйләшмим. Сингл читтә гайбәттән. Молодец. Яхшы. Так, синең чиратмы? Русланның чираты әйдә. Әйдә, Руслан. Нинди сүз кызыксындыра сине? Монда әле сүзләр күп. Багана ишетес, түгел. Әйдә, Руслан. Ага. Бу сиңа кагылышлы кредит. Кредитың бармы, Руслан? Кредит юк. Кредитың юк? Юк. Ипотекаңны яптың? Япмадым, но юк. Мин түләмим хәзер. Менә мәсьәлә нәрсәдә? Ярар. Сорауым юк башка. Киттек алга таба. Мин аламмы сине? Син аласың? Так. Әйдә китап дигәнне алыйк әле. Бүгенге көндә Руслан Керамудиновның укыган соңгы китабы ул нинди? Мин соңгы китапны мәктәптә укыдым инде. Хәзер бит заманча YouTube бар. Шундан гына. Руслан безнең тормыш китабын укый, әйме Руслан? Әйе, шулай. Тормыш китабын укыйм. Яхшы. Так, кайсырак? Минем яраткан сүзем инде ул театр белән бәйле булыр. Руслан, театр синең тормышыңда нинди роль уйный? Зур роль уйный, чөнки театрларга йөрим. Менә әле күптән түгел генә Сөйәркә дигән спектакль карадым. Шалда куйдылар спектакльне. Кем белән карарга бардың? Үзем генә бардым. Чөнки анда мин җырлаган бер җырны әйләндерәләр. Ул Сөйәркә дигән спектакль Әнисә дигән җыр. Яхшы, әйдә мин алам да. Әйдә инвестиция алдык та ул ишелде безнең. Әйе. Алдым инде барыбер. Руслан, бүгенге көндә син нәрсәгә инвестициялисың? Әлеге көндә мин үземә инвестиция ясыйм. Ул ни рәвешле? Сәхнә. Сәхнә. Әйе, ротациясе. Физик формага. Физик форма. Фитнеска йөрисеңме? Йөргән, мен әле туктадым. Менә йөргәй башларга кирәк тагын. Костюмнар. Костюмнар, киемнәр, җырлар, Тышкы кыяфәт, шушы инвестиция үземә. Пока. Яхшы, инде шушы инвестицияләүне бездә күрик, сәхнәгә рәхим ит, Руслан. Yaşayım olmamı gerek, olma bir düğümlinin. Sağından da kovadı yanlarına, koydum sina torta kügelen. Durmaşımını bir de bir yemelendirip, durgan seni bittin sizi bir gün.
şülerin ellerine tuyula Sağınan da babadı yanlarına faydalı sinar torta kügelen Turbaşımını bize bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gülen Yeşigele birge matur yeşik hümürler birbirine Hürmet yoğalmasın mehbetke nasip bulgar dine Sağınan da babadı yanlarına faydalı sinar torta kügelen Turmaşımını bize bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gülen Sağınan da babadı yanlarına faydalı sinar torta kügelen Turmaşımını bize bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gülen Hürmetli dostlar, bir de konak bir show. Hem indi bizden kilgen konağımız yanına anın alıştırgısız türkümü de kilip kuşuldu. Selam yigitler, kızlar. Nişik keyifler? Eybet bulgaş eybet. Ruslan, aydeli, mine şuşu türkümün bilen bizni tanıştırıp giteli. Qoyşan siz tanıştığız, kimler bar senin türkümünde, qoyşan toplandı eligi türkümügüz, nire uşli sin toplarga buldun alarını? Bu türküm toplandı былтыр. Мына енді бір ел рәвішінде эшләп келебез. Аллаға шүкір. Кайбер кешеләрне инде мен инде күптәннән беләм. Кайбер кешеләр әле яңа. Бу Игорь безнең барабанчы, Шаллы егете. Зөлфия Темирова безнең бик талантлы җырчыбыз. Мен инде Руслан. Безнең Данбир Руслан, безнең соло гитарист Алия. Безнең биючебез. Илшат, безнең бас гитара. Илсор Набиуллин, бу инде безнең алыштыргыч звука режиссер, ут куючы, гомумән үзе дә музыкант, төрле аранжировкалар, звукозаписта эшләй. Без инде безнең Батыр, безнең талантлы баянчыбыз. Без инде Айдар, без бер-беребезне 12 ел рәвешендә беләбез. Минем администратор, концертный директор. Яхшы, әйдә алкышлыгы. Руслан, менә синең әлеге төркемдә шушы кешеләр булуы ул үзе бер зур бәхет синең өчен, әйме? Тагын кешеләр кирәкме әле синең төркемгә яки җитеп торырмы, булар белән дә эшләргә кирәк әле дисеңме? Монда әле тагын да күбрәк әле, ну әле күбесе килеп бетмәде. Берничә кеше. Калган җитә. Аллага шөкер, шулай тупланып бетте. Ә син аларны ничек тупладың? Теге ниндидер сыйфатларына карапмы, характер үзенчәлегенә карапмы, яисә талантына карапмы, яисә кайсыдыр үзе сиңа килдеме? Руслан синең белән эшлиме әле, синең төркемдә булыйм әле дип? Юк, әйттем бит инде, үзем бөтенләй үзебез тупладык. Сыйфат бик яхшы музыкантлар, виртуоз музыкантлар, җырлаган мәсьәләсендә любой җирдән импровизация ясап, эләктереп уйнап китәләр. Һәм инде безнең бит инде максат Алла бирсә, гомумән бөтен тере тавышка күчәргә. Әле әкрен-әкрен ул бик теге шундый авыр процесс, аны инде эшләү бик авыр. Шуның өчен әкрен-әкрен шул юнәлешкә тартылабыз. Һәм инде шул Алла бирсә, барып чыгарга дип тырышабыз. Руслан, менә концерт программаларыгызны кемнәр төзисез, үзегезме менә идея авторы кем, сценарийларны кем яза? Читтән чакырасызмы, үзегез утырып язасызмы? Үзебез теге
Тормыштагы төрле ситуацияларны алып, без инде быелны бәйләдек шушы урманнар белән әзрәк шушы ситуацияларны бәйләп алдык инде. Гомумән үзебез утырабыз да, безнең инде үзебезнең алып барышыбыз бар. Инде ул Илфат Аскаров, Татарстанның атказан артисты, драма, чалгы драма театры актеры. Эдек сүзі болмаса да оңа алқышлап Шулай бергәләп җыелабыз да, мәсәлән, инде җырлыйм, шушы җыр белән әзрәк бәйләп, нитеп, әзрәк үземнең биографиямны сөйләп инде, концертның программасын шулай төзедек, һәм инде алып барабыз. Ә менә бүгенге көндә бит инде шундый төркем белән бергә эшли торган җырчылар безнең татар эстрадасында шактый. Гомумән менә шушы шоу-бизнес базарында булган төркемнәрдән сезнең әлеге яшь төркемегез нәрсә белән аерылып тора? Кайсы ягы белән сез үзенчәлекле башкалардан? Талант, иң беренче талант, чөнки һәрбер музыкант үз урынында һәм үз уен коралында уйный. Күпчелек дигән артистлар массовка өчен җыялар, бит теге сәхнәдә күп кеше булсын өчен, мәсәлән, бездә алай түгел, безнең һәрбер кеше үз уен коралында уйный һәм халыкка үз талантын җиткерә. Яхшы, менә хәзер мин сорауны инде командага бирәм. Нигә Руслан Кирамуддиновны сайларга булдыгыз? Ни өчен аның командасында сез бүген? Беренчедән, бүтән монда утыручылар, алар Русланның талантына, аның талантын яраталар, аны тыңлыйлар, аны беләләр. Шуңа күрә Русланда зур перспективалар бар. Һәрбер команда катнашы нәкъ менә шул әйбергә иң беренче. Руслан ул бик талантлы. Ул үзен мактарга яратмаса да, без аны мактыйбыз, кеше янында да, һәм ул шулай да. Һәм сез администратор кеше буларак, теге акча саный торган кеше буларак, Руслан белән акча эшләп була диеп, аңа нык ышанасыз. Әлбәттә, ул теге шоу-бизнес булгач акчасы да нидә команда зур һәм безнең команда теге һәрбер команданың үзенең гаиләсе бар. Ул ниндидер түләүләре бар. Без бөтенләй аңлыйбыз, шуңа күрә курыкмыйча менә шундый зур команда җыйдык һәм әлбәттә, Аллага шөкер, Руслан барсына да җитә дип әйтсәк дөрес була. Яхшы, тагын нинди фикерләр? Ни өчен Руслан? Башка җырчы түгел, мәсәлән? Нигә Руслан? Мин Русланны беләм күптәннән. 2009 елда без аның белән таныштык. Ул вакытта сәхнәгә беренче адымнарын ясаган иде. Карап, тавышы бар, моңы бар. Хәзер инде акча да булыр, Алла бирсә. Менә шанабыз инде. Шанабыз хәзер бүгенге көндә шанырга гына. Шул. Яхшы. Тагын нинди фикерләр? Менә сез микрофон тотып утырасыз. Сырыгали. Biz Руслан белән 2013 елдан бергә эшләдек, эшлибез хәзергесе көндә. Мин дөресен генә әйткәндә, җырга моңга гашыйк кеше буларак шакыргач сөенеп ризалыгымны бирдем. Бу бит инде командага киләсең, эшләргә рәхәт булырга тиеш. Нәләр белән рәхәт, монда инде юлда барганда да безнең теге кай вакыт уйлыйсың, ярар юлда язгына булса да йоклап алырмын дип исәпләп чыгабыз, анда йокы дигән әйбер юк. Сөйләшеп, кызык хәлләрне сөйләп, җырлашып, җырлар тыңлап, шулай итеп, күңелле итеп эшлибез. Менә шуңа күрә риза булдым. Чөнки эшләргә рәхәт булырга тиеш команда. Димәк, сез кәеф сафа кылып, эш процессынан ләззәт алып, әлбәттә, рәхәтләнеп эшлисез. әлбәттә шулай. Яхшы. Ә менә абый сездән дә сорыйсы килә. Менә сез ни өчен татар артистына килергә булдыгыз? Анда, белмим, Мәскәүгә китепме, читкә китепме, рус артисты белән дә эшли аласыз бит. Он меня выбрал, не я его. Яхшы. Хөрмәтле команда, әйтегез әле, менә эштә Руслан нинди ул? Эштә Руслан таләпчән иң беренче. Ул үзендә жәлләми эштә һәм музыкантлардан ул таләп итә. Чөнки Руслан инде ул яшерен батырын түгел. Ул тере тавышка эшли торган артист һәм ул репетицияларда да тавышындан инде жәлләмичә һәм музыкантлар да нәкъ ул ничек бирелә. Чөнки артист кеше ул сәхнәгә чыга, билетлар түләп керәләр караучылар, алар инде тулайым ләззәт алып китергә тиешләр. Шуңа күрә инде ул таләпчән иң беренче. Пунктуаль яклары да барсыдан да бүтән сыйфатлары да бар. Аллага шөкер. Шуңа күрә
Менә сез Русланның иң яраткан ягы нинди? Русланның мин аны күптән әйтәм ул якны һәрвакытта Руслан үпкәли белми. Ул үпкәләүче егет түгел. Менә ул дуслыкта да шуңа күрә безнең дуслыгыбыз да озын юллы шундый һәм аның дуслары да белә ул менә бу сыйфатын. Ничек кенә булса да ул һәрвакытта елмаеп куя. Ул үзенең эшендә нәрсә кайнаган, әлбәттә, бәлки без дә белеп бетермибездер. Әмма дә ләкин үпкәли белми ул. Менә шул ягы бар. Башкаларга нинди сыйфаты якын? Теге таләпчән дип сорау бирдегез, күбрәк инде Илсур гаилә китәсе. Ул безнең тавышы операторы һәм инде барбер концертның битендә иң зур өлеше битендә безнең звуктан тора, тавыштан тора, аппараттан тора һәм инде Илсур ничек кили, теге артыграк теге килә бетермәсә, анарга иң күп анарга эләгә. Ничегрәк эләгә менә, ничегрәк эләгә, ул ничегрәк процесс менә бара, эләгү процессы. Эләгү процессы бик гади. Ул үз сүзен әйтә, ничек кирәк аңа? Ул Тыныч кына әйтә. Тыныч кына әйтә ул аны. Кычкырмый ул. Ул әйтә. Йомшак әйтеп катыга утыртамы? Юк, катыга да утыртмый инде. Йомшак әйтеп, яхшы җиткерә. Сүзе үтә димәк. Сүзе үтә, я. Менә ашуыгызны чыгарган моментлары буламы аның? Ну, булгандыр инде ул. Булды, менә Руслан белән бүтән эшләмим дигән моментлар. Юк, андай чаклар булмады. Аллага шөкер, дуслыгыбыз да әйбәт, эштә дә әйбәт, барсы да әйбәт, Аллага шөкер. Руслан репертуарындагы кайсы җырны тамашачы менә вах итеп яратып кабул итә? Теге инглизчә әйтмешли, инде кайсы җыраның на репите? Кайсы җырга килсәң дә Русланның инде җылы кабул итәләр. Соңгырада әлбәттә зал торып, кулларын күтәреп ул шитләргә китәсе әлбәттә һәм безнең концерт программада, яңа сезонның концерт программасында ничек җырламый түзимсең дип атала һәм нәкъ ул җыры инде әлбәттә бик популяр бүгенге көндә. Менә команданың бармы Русланның яратып җырлый торган җыры, менә команда, менә бәйләнә торган җырлар була бит инде. Менә сез теге настраиваться иткәндә, теге уен коралларын менә ниндирәк җырны килеп йөрисез Русланның? Менә шул ничек җырламый түземсең дигән җырны инде алар иң беренче кабызгач та Илсур кабызгач бөтен аппаратурында иң беренче җыр шуны куя һәм бөтен музыка инструментлар, гитарлар, бөтен шул җырга настраиваться. Сәнемесесі дейп башылаймын дуслар жырымыны, сағынып зарығып қайтып туған жеріміні. Нишік жырламай төземісің күгіліп тұлғарда, дос ишелерім туғандарым янда болғанда. Нишік жырламай төземісің күгіліп тұлғарда, ишелерім туғандарым исән болғанға. Бірге өстік, бірге ішітік шишіме суларын, дуслар ұнытмық біз бірде илеш бұйларын. Нишік жырламай төземісің күңілім толғарда, дос ишелерім туғандарым янда болғанда. Нишік жырламай төземісің күңілім толғарда, дос ишелерім туғандарым исән болғанда. Үтә улваябыз маңайлар сырылы, туған яққа дуслар сізге жырлайм бұ жырыны. Нишік жырламай төземісің көңілім толғарда, дос ишелерім туғандарым янда болғанда. Нишік жырламай төземісің көңілім толғарда,
Dus işlerim tuğanlarım isen bulganı da Mongaylar sarılansa da bit yürek partayımay Merhum bulganı duslarına girip aytalımay Nişik jırlanmay düzimsin küngülem tulganı da Dus işlerim tuğanlarım yanda bulganı da Nişik jırlanmay düzimsin küngülem tulganı da Dus işlerim tuğanlarım yanda bulganı da Dus işlerim tuğanlarım isen bulganı da Dus işlerim tuğanlarım yanda bulganı da İşlerim tuğanlarım isen bulganı da Minler gitgen günlerde göz yaşlarım gitmedin Gözler ütüp yazılar gelgen yürek şuna sizbedin Elimin sağına besire soğurak seni sağıdırsın Baytar ütüken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Elimin sağına besire Suğurak seni sağıdırsın Baytar ütüken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Yaş düşlerimde görem Uyalıysan uyalanasın Bir kulağını yavatırman Gilgende yuvalasın Elimin sağına besine Soğurak seni sağınırsın Baytar öteken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Elimin sağına besine Suğurak seni sağıdırsın Baytar öteken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Yıllar üttü hisler sünde Yırağaydı oralarım Seni hatırlatıp barı Sıkırı koyşak yaralar Elimin sağına besire Suğurak seni sağıdırsın Baytar öteken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Elimin sağına besire Suğurak seni sağıdırsın Baytar öteken günlerini deyip Hudayga yollanırsın Baytar öteken günlerini deyip Hudayga yollanırsın
жырға туры китеріп, нешік жырламыша түзіксің дейіп ойнатық әлі сізні. Ойнап алабызын біргәлешіп. Ойнайбыз ма? Ойнайбыз ма? Биреде ойын. Ойынның қағидалары бик гади. Инде безнең студияда көй яңгырый. Сез әлеге көйне танып, әйтергә тиеш. Кем җырлый, нинди җыр, һәм инде җырлап та бирергә тиеш. 2 юлын жырласагыз, гомумән сезгә 10 балл. Әйе. Шундук. Әзермесез? Әзер. Менә. Киттек. Беренче көй яңгырый. Güzel urazı. Дөрес. Дөрес. Нинди жыры? Büyük tavga menip bir jırladım. Әйдәгез, Әйдә, җырлап сез бирәбез. Бик тауга мене бер жырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басмады йөрәк сагышым. Әфәрин. Яхшы. Бер тональность бит әле. Әйе. Әйе. Киттек, киләсе көйне тыңлайбыз. Yok. Ашыкмыйбыз. Liliya Hayrulina. Дөрес. Jilekli jey. Jilekli jey. Җырлыйбыз. Җиләкле җәйләрне оныталмамын ямен, тыямын иреннәргә кайын җиләгеттәмен. Әфәрин. Нәфәрин. Игра бу сез не скучайте анда, былай булса да утырыгыз. Яхшы, киләсе көйне тыңлайбыз. Ренат Рахматуллин Тукта яңгыр. Нинди җыр? Тукта яңгыр. Тукта яңгыр. Звук режиссерга биш. Әйе. Киттек. Тукта яңгыр яумы әле, сагыш басты күңелемне аңлады. Син кайдасың сөйгән ярым, кайда син? Эзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Әфәрин. Менә бит. Алга таба тыңлыйбыз. Руслан Керамодинов, Нинди жыры? бәрәң таш булса. Бергәләп җырлыйбыз. Әйе. Әйдәгез Әйдә, бергәләп Руслан, җырлыйбыз. башлап җибәр. Күзләрең кара, йөрәгем яна, бәгырең ташы булса, онытып барам. Әфәрин сүзләрен беләләр. Киттек, шираттагы көйне тыңлайбыз. Салават Фатхадинов, Нинди жыры? Салкын чәй. Җырлыйбыз. Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп, ялгызым өстәл ярында суынган шәйләр эчеп. Әфәрин. Яхшы. Бик төгәл барабыз. Әйе. Тагын 2 җыр тыңлайбыз. Бик бәйләнчек җыр дидек. Фелис Кагиров түгелме? Әйе. Нинди җыр? Ки каз юлы. Әйдәгез. Ки каз Юллары югары, югары, исемең кабатлан, инде сүзләрен белмибез. Әфәрин дөрес. Әйдә без җырны танып белдек. Әйе. Менә өчендә юк 5 балл. Киттек алга таба. Хәния Фәрхи, үпкәләсәң әйдә Менә үпкәлә. бит. Беренче ноталардан ук танып белделәр. Җырлыйбыз. Әйдәгез. Үпкәләсең әйдә үпкәлә, тик айлар белән түләмә. Сыңлап кына килгән газиз ярлар, күз яшьләрем генә булып кал. Әфәрин. Җыры моңсу булса да безнең күңелләрдә барыбер шатлык яши. Әфәрин. Руслан командасына көчле алкышлар. Һәм айрым алкышларга безнең тавыш режиссеры лайык. Чөнки Җиңегез. Әйе. теге 2 нотасыннан ук инде белеп барды. Сез ничә ел эш тәҗрибәсе? Шын дөресен әйткәндә 6нчы класстан башлаган идем. Менә бит. Мәктәптә укыганда ук. Субханалла. Тагын бер кат алкышлар. Әйе, алкышлар. Инде шуннан да менә әлеге моментта сез үзегезнең түгел бик үз урынында булган команда икәнлеген аңлаттыгыз, Һәм бик бердәм күрсәттегез. икәнлегегезне дә күрсәттегез. Алга таба да шулай иҗатта кайнап, бердәм булып яшәргә насыйп булсын сезгә.
Ruslan, hürmetli komanda, mene olga taban indirek planlar. Biz endi hozir konsertlarimiz başına. Allah bersetlese 10 oktyabrdan ve Mendeleyevsk şehrinden başlayız. Endi anlarsın 18'e Egerci, 21'e Müslim, 31'e Zey, hem endi noyabr aylarında Tataristan, yanvar aylarında Başkırtıstan, fevral aylarında Şallı, yakın tiret rayonlarında anlarsın yazga Allah bersetlese Kazan'da bikne kütələr. Gizesiz demek. Allah bersetlese. Kıskası afişlarını küzetip barabız, ilgir bulup, biletlerini alabız, hem zallarını tuturup, Ruslan'a alkışlap, konsertlarından lezzet alırız Allah berse. Endi hürmetli tamaşaçılar, şunun bilen tapşırığımız ahırına yakınlaştı. Matur jırlar tınlıq, sıfatlı küyler tınlap, Күңелләребезне күтәрик, исән сау булыйк. Hem indi biz sizni yaratабыз, bizning bilan bulыгыз. Sağ bulыгыз! Yaratam yazның şaulap kilülerin Yaş kızlarının eşkirsiz şat kölülerin Şau şeşekli şeyler yakın canlarıma Bəxti tilep kerem ol sultanlarıma Yazlarımdan, şeylerimden, küzülerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup vararsın deyip Süyüvemni eytmesem de ağlarsın deyip Yazlarımdan, şeylerimden, küsüllerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup vararsın deyip Süyüvemni eytmesen de ağlarsın deyip Tabiatning her şırının özü bizegim Kişegine buruldım da göz izledin Gözüdeydim güya kildi qabattan yaz Bəxit işini gerek iken bizge bir vaz Yazlarımdan, şeylerimden, küzülerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup kararsın deyip Süyüvemni eytmesen de ağlarsın deyip Yazlarımdan, şeylerimden, küzülerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup kararsın deyip Süyüvemni eytmesen de ağlarsın deyip Hazırgilde yazılar kebek Dünyama dur yılmayanda yerim gelip Kilse hiç korkutmay salakın küzüler Yazcılısın bir kişiyi saklay güzeler Yazlarımdan, şeylerimden, küzülerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup vararsın deyip Süyüvemni eytmesem de ağlarsın deyip Yazlarımdan, şeylerimden, küzülerimden Vatlım senin uzak gitken izlerinden Kütemeli bir burulup vararsın deyip Süyüvemni eytmesem de ağlarsın deyip Kütemeli bir burulup vararsın deyip Süyüvemni eytmesem de ağlarsın deyip Süyüvemni eytmesem de